Сәлем дуслар, Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын башлыйбыз. Бер сәгать дәвамында мотор җырлар тыңларбыз, сыйфатлы клиплар карарбыз, татар эстрадасы җырчылары белән аралашырбыз. Студиядә мин, Сөмбел Билалова. 10 башкаручы, 10 җыр, әмма бер генә җиңүче. Аны сез сайлыйсыз дуслар. Лайыклы хиттагы күңелегезгә хуш килгән җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның өчен Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркеменә керергә кирәк. Хит-парад кысаларында җырчылар белән кызыклы темаларга аралашуыбызны дәвам итәбез. Дөньяда бер кемне дә битараф калдырмый торган нәрсәләр була. Шуларның берсе тәм-томнар, ягъни ризыклар минемчә. Башкаручылар ашарга пешерә беләме? Яраткан ризыклары нинди? Без барысын да белештек һәм хәзер сезгә дә сөйләячәкбез. Мәктәп укучысы буларак Наилә Славина ашарга пешерергә әле өйрәнеп кенә килә. Әмма шуңа да карамастан ул пешерә белгән ризыклар исемлеге саллы булып чыкты. Мин пешерергә яратам. Үзем җиңел ризыкларга өстенлек бирәм, әмма вакыт җитеп бетми. Ял көннәрендә аш бүлмәсендә әнием белән бергә кайнашабыз дип сөйләде Наилә. Яшь башкаручыга тагын япон кухнясы якын икән. Наиләнең берничә тапкыр ролларны үзенең дә әзерләп караганы бар. Минемчә бу бик зур осталык сырый. Җырчы кызыбызга әфәрин диясе генә кала. Сез әйтәсез, ашыкма дип, һәр нәрсәнең үз мәле. Яшь күңелгә тормыш шаукымын аңларга иртәле. Анда балачакта биргән сүзләрен олылар сизми яшәү ямен.
Мин ашау мәсьәләсенә битараф түгел, ашарга да, пешерергә дә бик яратам дип сүзен башлады Энҗе Егорова. Башкаручы көн сайын аш бүлмәсендә кайнаша икән. Гаиләдәгеләрен тәмле ризыклар белән сөендерергә ярата ул. Бездә бөтен кеше дә фигурасын саклый. Шуңа да пешергән ризык тәмле дә, файдалы да булсын дип тырышам ди ул. Энҗе Егорованың яраткан ризыгы исә бик гади булып чыкты. Ул сыр белән кара бодай һәм яңа пешкән ипигә май ягып ашарга ярата икән. Кем генә яратмый икән аларны? Энҗе безнең хит-парадта «Балачагым» дип аталган клибы белән катнаша. Сүз уңаеннан, бу клипта сез күпләребезнең бала чакта яратып ашаган ризыгын күрә аласыз. Игътибар белән карагыз әле. Балачакка кайтам уйларымда, туып өскән газиз йортыма. Дәшәр кебек иртән назлап әнекәй, уян балам чәең суына. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Яшел чирәм буйлап йөгерәмен, төшләремдә ишек алдында. Капка ачылыр да кайтыр әтекәй, кушып алыр җылы куйнына. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Ağlamның инеш буйларына илтә иде сукмак, шундый тар гына. Ялан тепи атлап балачагым, йөгерә терегеме каршыма. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Һәм сезгә бүгенге кунагыбызны тәкъдим итәр вакыт та җитте. Безнең хит-парадның катнашучысы, Татарстанның атказанган артисты Анастасия Макарова. Анастасия, сәлам. Сәлам Сөмбел, сәлам дуслар. Анастасия, сине журналистлар татарча җырлаучы рус кызы дип атыйлар.
Чыннан да синең татар телендә шулай матур сөйләшүең, җырлавың сокландыра. Рус гаиләсендә, рус авылында туып үскән кызда менә шундый татар теленә һәм җырына мәхәббәт каян килә? Мин яраткан Татарстанымнан, яраткан Казанымнан, яраткан дусларымнан, җырчыларымнан, татар телендә җырлаган остазларымнан бу мәхәббәтемне алам. И вы правы, деревенскому человеку все-таки намного легче брать вот эту любовь отовсюду. Я думаю, что мегаполис, он не способен дарить вот такие отрадные чувства человеку. Анастасия, син безнең хит-парадта «Мин әзер» дип аталган яңа җырыңны тәкъдим итәсең. Бу җырның идеясы ничек туды? Аның тарихын сөйләп кит әле. Бу безнең җыр. Безнең җыр искиткеч проекты. Нишләп соң искиткеч? Композитор, шагыйрь, җырчы, аранжировщик, оркестр, сәхнә. Бу иҗатны бертекләре. Вот, и поэтому безнең җыр — это такой проект, он дал мотивацию собрать все вот эти звенья воедино. Мой двигатель — это любопытство. Я везде люблю совать свой нос. Вот. Юг дип әйтмим. Но только если это касается, конечно, творчества, а не каких-нибудь гадостей. Вот. И я пришла со своей преподавательницей Милешей Таминдаровой на репетицию этого проекта, и я просто напросилась на участие в нем. И я благодарна вообще, то, что собрали для меня такую команду. Лили Тагирова — это еще одна сумасшедшая женщина, в хорошем творческом смысле, конечно. И я считаю, что она задала такой современный достаточно темп в моем жанре, вообще в моем всем репертуаре. Это песня, в которой есть жизнь. Это песня, которая помогает мне, это мое кредо, «Мин әзер». Это мой лозунг, потому что готова ко всему, и прыгать с парашютом, и боксировать, и бежать в марафонах, и даже говорить на татарском языке. Это на самом деле, это смело и дерзко. Это смело и дерзко, но при всем при этом я стараюсь, я учусь этому, мне это интересно. И «Мин әзер», Лили Тагирова «Ул да әзер», «Сез әзер», «Сез да әзер», поэтому «Мин әзер» это вещь, которая пришла ко мне, я считаю, что в определенный момент жизни, когда я действительно захотела рассказать и показать своим зрителям, что Анастасия Макарова әзер все-таки. Шуннан да бик кирәкле вакытта килгән инде бу җыр сиңа, шулай бит? Бик зур рәхмәт, Анастасия, шундый тулы җавабың өчен. Һәм бүгенге тапшыруда без тагын бер тема турында сөйләшәбез. Ул ризыклар турында сөйләшәбез. Әйт әле, син ашарга пешерергә яратасыңмы һәм гомумән нинди кухняны үз итәсең? Хорошо, готовить я люблю, но покушать я люблю больше. Вот. И на самом деле татарская национальная кухня мне очень полюбилась в тот момент, когда в мою жизнь пришла татарская музыка. Мне стало интересно это изучать, и люди, которые наблюдают за мной в соцсетях, они прекрасно знают, что если Анастасия что-то готовит, то это либо шпашмак, либо бәлеш. Губадья — это очень редко. То есть вот это 3 моих блюда уже фирменных, которые я могу безукоризненно всегда приготовить. И я знаю, что все мои гости и близкие будут всегда рады и всегда сыты, всегда довольны. Ну и, конечно, буду довольна я. Поэтому, если я и готовлю, то, наверное, для меня мотивация для готовки выступает. Это порадовать какого-то человека и получить от него обратные эмоции. Это то же самое, что и выйти на сцену, спеть и получить обратную реакцию от людей. Шулай татар җырларын тыңлый ашарга пешерергә яратасың инде. Анастасия, бик зур рәхмәт сиңа әңгәмә өчен, сиңа уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Безнең белән Анастасия Макарова булган иде, ә без тапшыруны дәвам итәбез.
Yaşavına almarşam Mucize diyersin egersin Yüreğin davalın ağlasan Yaşlar yaşasın canında Tutkunlar kalsın yarında Bu şirde yaşavın hakkında Nilezir varlığına Üzenler rencimez duranlar Şakıya dağlarga doğdunlar Bir şulay dünyadan yaradır Jiyanda yanadan kovana Yaşına yaşasın canında Tutkunlar kalsın yarına Bu jirde yaşamın hakkına Nilezir varlığına Yaşasın canında Tutkunlar kalsın yarında Bu jirde yaşamın hakkına Nilezir Bu jirde yaşamın hakkına Nilezir varlığına Татар егете буларак Самат Набиуллин үзебезнең татар милли ашларга өстенлек бирә. Дөньяда иң тәмле ризык әнием пешергән бәлеш дип башлады башкаручы. Барлык иратлар кебек үк Самат үзе сирәк пешерә. Әмма кухняга бер керсә, көне буе шунда кайнашырга мөмкин. Һәм ул пешергән ризыкларны ашап караган һәркем бик тә канәгать булып кала икән. Самат шулай ук Азия кухнясын үз итә. Киләчәктә шул якларга барып, аларның милли ризыкларын пешерергә өйрәнәсе килә икән аның. Лайыклы хитта Самат Набиуллин барлык әниләргә багышланган матур җыр белән катнаша. Әйдәгез, аны бергәләп тыңлыйк. Һәм шушы җыр барышында әниләребезгә интернет аша булса да бер матур хәбәр язып салдык әле. Самат Набиуллин, әниле булып яшик. Жанға рахат булып куя, тавышыңны ишетсәм, иң якын кешем син әни, син җирдәге фәрештәм, иң кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик, тагын бик күп еллар әле, әниле булып яшик. Әниле булып яшик. Син өйрәткән дугаларны йөрәк түрендә йөрдем. Теләкләрем теләп сиңа кабатлыйм һәр көн иртән. Иң кадерле ниләргә,
Янга әнни Жылы безнең өебез Без сиңа гомер буена Рәхмәтле һәрберебез Кадерле әниләргә Кадерлем диеп дәшик Тагын бик күп еллар әле Әниле булып яшик Әниле булып яшик Ин кадерле әниләргә Кадерлем диеп дәшик Тагын бик күп еллар әле Әниле булып яшик Әниле булып яшик Әниле булып яшик Хит парадыбызны Зенир һәм Ризат Рамазановлар дәвам итә. Күп вакытта гастрольләрдә булучы җырлы гаиләдә ашарга кем пешерә икән? Барысы хакында да Ризат белән Зенир үзләре сөйләрләр. Без алар белән видео аша элемтәгә чыктык. Ашарга пешерәбез. Өйдә торган вакытта без күбрәк гастрольдә. Мин инде үзем күбрәк беренче блюдоларга өстенлек бирәм. Мин аш яратам, җиңел генә салатлар, әтисе инде безнең ир буларак итле ризыклар ярата. Иң яраткан ризыгым гуляш белән бәрәңге буламыгы, бәрәңге измәсе диләрме, пюре. Минем плов. Әйе, шуңа күрә Зинер инде бик тәне пешерә ул пловны. Мин үзем менә теге үзбәкләрдә дә ашаган бар, таҗикларныкы да, но иң тәмлесе Зинерныкы. Көйе килгәндә әтисенең ул инде итле ризыклардан тәмле иттереп казанда ашлар пешерә. Шул пап пешерәм, биш бармак пешерергә яратам, балык кыздырам, шуңа күрә килегез безгә кунакка тәмләп ашарга. Yanımda kalmadın Gökten yıldız atılganda Yenəşəmdə bulmadın Uyladım şıl uyladım Senin hakta uyladım Ey türündə dış sayrasa Bəxtime yuradım Uyladım şıl uyladım Senin hakta uyladım Ey türündə dış sayrasa Bəxtime yuradım Min köktəndən anladım İşit əli yarım itib Min bitsini sayladım Uyladım şıl uyladım Senin haqda uyladım Ey türündə dış sayrasa Bəxtime yuradım Uyladım şıl uyladım Senin haqda uyladım Ey türündə dış sayrasa Bəxtime yuradım
Чираттагы катнашучыбыз Ләйсән Ветрова ашарга пешерергә ярата һәм көн сайын пешерә. 4 бала әнисе буларак Ләйсән якыннарын тәмле ризыклар белән сөендерергә шат кына. Кунак килсен, кайгы килмәсен диләр бит. Өйдә ашарга булмаса, бераз ялкаулык баса башласа, күршеләргә яки дусларыма шалтыратып, кунакка чакырам ди. Кунак киләсе булгач, телисеңме, теләмисеңме, ашарга пешерәсең. Менә шундый лайфхак дип сөйләде Ләйсән. Башкаручының иң яраткан ризыгы каз итеннән манты. Һәм ул аны үзе дә бик рәхәтләнеп пешерә икән. Сезнең дә манты ашыйсы килә башладымы? Яшим җирдә, мин бик бәхетле, шундый бәхет миңа биргәнгә, язмышыма мең-мең рәхмәтле. Хит-парадны Ләйсән Гимаева, Булат Бәйрәмов һәм Таңсылу дәвам итә. Аларның гаиләләрендә кызлар күп булгач, күбрәк ашарга пешерү аларга төшә икән. Гаиләбездә барыбыз да яраткан бер ризык бар. Ул Ләйсән пешергән манты. Башка җирдә мин мантыны алмыйм да, ашый да алмыйм. Ләйсәннеке генә ашый дип сөйләде безгә Булат.
Билгеле булганча, Ләйсән Гимаева мөслим кызы. Ә ул яклар бәрәңге тәкәсе дигән ризык белән дә дан тота. Җиһангировлар гаиләсендә дә бу бәрәңге тәкәсен бик яратып ашыйлар булып чыкты. Таңсылу да әнисе кебек кухняда кайнашырга ярата. Интернеттан төрле рецептлар карап, чәйгә тәм-томнар әзерли. Ә гаилә башлыгы буларак Булат кунаклар килгәч урамда плов һәм шашлык пешерә икән. Лайыклы хитта җырлы гаилә калсын күңел яшь булып дип аталган җыр белән катнаша. Үзенчәлекле клипны әйдәгез бергәләп карыйк. Юк, туктале. Син кашан кызларың белән сөйләшергә уйлыйсың ул? Үсеп биттеләр бит инде. Нәрсә турында сөйләшәсең мин алар белән? Ничек инде нәрсә турында? Егетләр турында, булачак ирләре турында. Син белән ул турында сөйләштеләрме соң? Сөйләшсә әйбәтрәк булыр иде әле. Аллага шөкер, сөйләшмәгәннәр. Күз алдына китер. Менә Таңсылу кайтып, әти, әни, мин кияүгә чыгам дип әйтсә, нишлисең? Әйтмә инде. Әти, әни, сәлам. Мин кияүгә чыгам. Ә кияү кем булачак, кызым? Тиздән күрерсез. Мин аны кунакка чакырдым. Әлегедәй күңелемдә яп-яшь идем мин үземдә. Әнә синең шикелле. Теләвең бу ни әйтергә, әллә йөгерепләр генә. Уза гомер дисеңме? Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын күңел яшь булып. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Ничә яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып. Исләрем китеп йөримен, бигрәк шаян инде үзең. Көләсең гел юкка да. Их сине дә үз яшемә кайтарасыларым килә. Бер сәгатькә булса да. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын күңел яшь булып. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Ничә яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып. Бездә синең яшьтә балам, бер дә кимен куймаганбыз. Юләр идек үзебездә. Шаян булу кызык табу, бераз юләр булып калу. Ярыйдыр ул һәркемгә. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын күңел яшь булып. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып.
Ничә яшьләргә җитсәк тә калсак иде яшь булып. Кадерлем, ул хәтле борчылмалы. Бәлки кире уйлар. Әти-әни, борчылмагыз. Мин бит шаярттым гына. Әти-әни, сәлам. Мин кияүгә чыгам. Таныш булыгыз. Сезнең булачак кияүгез Эдик. Исәнмесез? Эдик. Азат Фазлыев кухняга пешерергә дип кайфы булса гына керә, әмма пешерсә бик тәмле пешерә. Ниндидер аерым бер ризыкны гына яратам дип әйтә алмыйм. Өч пешмакны да, ашларны да, пловны да бик яратам. Без татарлар бәрәңге һәм итле ризыкларны үз итәбез инде дип сөйләде Азат. Фазлыевлар гаиләсендә ашарга пешерү күбрәк әлбәттә йортның хуҗабикәсе Алсу Фазлыева өстендә. Әниебез бик тәмле пешерә, безне тәмле ашатырга ярата ул дип дөресен әйтә Азат. Лайыклы хитта Азат Фазлыев әйтсәң иде дөресен җырына клибын тәкъдим итә. Карыйбыз. Әйтелмичә калган сүзләрем бар. Килә минем сине күрәсем. Күрешик дисәм, хәл белешик дисәм, кирәк түгел инде диясең. Янарыңа да чакырмыйсың, онытырга да ирек бирмисең. Исем китә шуңа, мин кем икән сиңа, әйтсәң иде бары дөресен. Янарыңа да чакырмыйсың, онытырга да ирек бирмисең. Исем китә шуңа, мин кем икән сиңа, әйтсәң иде бары дөресен. Unuturmuşsun da özüngni sen, selenlerde yulap durasın. Uzasını bilip kütüp yürgen kebek, yollarımda ışrap koyasın. Yanlarına da çakırmıysın, unuturga da irek birmiysen. İsem kite şuna, min kim eken sina, әйтсәң иде бары дөресен. Янарыңа да чакырмыйсың, онытырга да ирек бирмисең. Исем китә шуңа, мин кем икән сиңа, әйтсәң иде бары дөресен. Сөюңме әллә сөймәвеңме? Нәрсә соң бу синең күңелдә? Hiç тә булмый аңлап, бир әле бер җавап. Әллә белмисеңме үзеңдә? Янарыңа да чакырмыйсың, онытырга да ирек бирмисең. Исем китә шуңа, мин кем икән сиңа, әйтсәң иде бары дөресен. Янарыңа да чакырмыйсың, онытырга да ирек бирмисең. Исем китә шуңа, мин кем икән сиңа, әйтсәң
Лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Хит-парадта үз урынын булдырган Динара Сәйдбатталова яшьлек дип җырлый безнең студиябызга да килеп җитте. Динара, сәлам. Сәлам, Сөмбел. Сәлам, дуслар. Динара, безгә билгеле булганча, иҗаттан тыш син бизнес белән дә шөгыльләнәсең. Алтын урталыкны ничек табасың? Икесенә дә игътибар җиткерү кыенмы? Сөмбел, бизнес дигән сүз минем колагымны кисә. Мин гади эш кешесе, без ирем белән төзелеш өлкәсендә әлеге вакытта бергәләп эш итәбез. Аның өстенә тагын мин әле ирк хатыны, әни кеше, һәм инде шушы көндәлек ыгы-зыгылардан әзрәк урысча әйтмешли абстрагироваться иткәндәй мин җырга күнегәм, һәм инде әлеге еш чыгышлар ясамыйм, концертлар белән җырмыйм, шуңа күрә ул минем шундый хобби буларак, һәм инде шуңа күрә миңа ул бик җиңел бирелә. Динара, син хит-парадта яшьлек дип аталган җырыңа төшерелгән клип белән катнашасың. Яшь чаклар, үсмер чаклар һәркем өчен иң кадерле вакытлардыр алар. Әйт әле, бу җыр сиңа ничек эләкте? Менә клибы да бик кызыклы чыккан моның. Бик зур рәхмәт, Сөмбел. Чыннан да клибы бик кызыклы килеп чыкты. Шушы җырны миңа минем якын дустым Динар Мингалеев, аранжировщик, тәкъдим итте. Ул аның аша мин шушы җырның авторлары белән таныштым. Һәм инде Динар миңа әйтте, "Кара әле шушы җырны тыңлап ал әле, ул сиңа бик килешәчәк" дип. Һәм инде аның киңәшләренә мин колак салып, шушы җырны ясарга булдык. Һәм инде шундый бер кызыклы мизгел ирем белән аның авылына кайтып килгәндә, шундый матур җәйге көн иде. Һәм инде традицион рәвештә музыка машинада бик каты шушы уйный, шушы җырны уйнатып, ул миңа тәкъдим ясады, әйдә шушы җырга клип төшерик әле дип. Һәм инде мин ризалаштым. Һәм инде иремнең авылында без шушы клипны төшердек тә. Динара, бүгенге тапшыруда без тәмле ризыклар ашарга пешерү турында сөйләшәбез. Берәүне дә битараф калдырмый торган тема. Әйт әле, менә син ашарга пешерергә яратасыңмы? Иң яраткан ризыгың нинди? Гомумән, еш пешерергә туры киләме сиңа? Мин сиңа шуны әйтәм, Сөмбел, мин ашарга пешерергә яратмыйм. Мин аны пешерәм 2 тапкыр көненә, чөнки кирәк булганга, гаиләне ашатырга кирәк булганга күрә мин пешерәм. Зарланмыйлар үзләре, ашыйлар тәмле иттереп. Һәм инде иң яраткан ризыкларга килгәндә, ул ком ризыкларын бик яратам. Күзикмә, кыстыбы инде, анарсын бәлеш. Һәм инде бик сирәк очракларда да үзем пешергәлим. Тәмле булып чыгансы, үзем дә бик яратып ашыйм. Менә шулай. Әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сиңа, Динара, уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, Сөмбел, чакырганыгыз өчен. Сиңа да чын күңелдән иҗади уңышлар телим. Һәм инде хөрмәтле тамашачыларга да бик зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Минем клипка тавыш бирегез, күрешкәнгә хәтле. Рәхмәт, Динара, ә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Кайтыр идем яшьлегемә, белсәм әгәр юллары. Сөеп кочып алыр идем, әгәр җитсә кулларым. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым. Сайлар идем мәхәббәтле юлларның тапкырларын. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым. Сайлар идем мәхәббәтле юлларның
кайтыр идем яшьлегемә, чылтыр чишмә янына. Язның ямьле бер мәлендә, кош сайраган чагында, яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым, сайлар идем мәхәббәтле юлларның тапкырларын. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым, сайлар идем мәхәббәтле юлларның тапкырларын. Яшьлегемә кайтыр идем, табылсам тапкырларым. Бүген хит-парадны Роман Плеханов йомгаклый. Татарстанның атказанган артисты шулай ук ашарга пешерергә ярата булып чыкты. Бу ярату аңа әти-әнисеннән күчкән. Якыннарым минем һәм әтиемнең пешерүен аеруча ярата. Безнеке тәмлерәк килеп чыга диләр, ди Роман. Плехановларның хәтта гаилә ресторанын ачу идеясы да булган. Башкаручы үзе итальян һәм Азия кухняларын үз итә. Барлык ризыкларны да диярлек пешерә белә ул. Бездә кунаклар еш була һәм без аларны һәр вакыт үзебез пешергән тәм-томнар белән каршы алабыз, диде Роман. Җитәр вакыт. Роман Плехановның лайыклы хитта катнаша торган җыры шулай атала. Һәм хәзер әлеге матур җырны тагын бер кат тыңлар вакыт җитте. Җитәр вакыт яшәү башка булыр, караңгыны куар яктылык. Ни булса да булсын дөньясыннан, югалмасын гына яхшылык. Җитәр вакыт яратулар аша, без менәрбез тормыш үренә. Җитәр вакыт дәвалардан куркып, бер адымда артка чигенмә. Җитәр вакыт безнең уллар инде, бөркет булып очар оядан. Ул чакта да нәкъ бүгенгә кебек, bu dünyanı sıyıp duyalmam. Җитәр вакыт яратулар аша, без менәрбез тормыш үренә. Җитәр вакыт дәвалардан куркып, бер адымда артка чигенмә. Вакыт ерагайыр бездән, бу елларның салкын серемә. Үз юлымнан алга таба атлыйм, җилгә каршы куеп йөземне. Җитәр вакыт яратулар аша, без менәрбез тормыш үренә. Җитәр вакыт дәвалардан куркып, бер адымда артка чигенмә. Җитәр вакыт яратулар
сәгать вакыт сизелмичә дә узып киткән. Сез ничектер, мин бүгенге тапшырудан соң үземне затлы рестораннарда булып кайткан сыман хис итәм. Ашларыбыз һәр вакыт тәмле булсын, әмма тормышта рухи азык турында да онытмыйк. Лайыклы хиттагы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Үзегезгә ошаган композицияләр өчен тавыш бирми калмагыз. Моның өчен Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркеменә рәхим итегез. Бүген сезнең белән мин Сөмбел Билалова һәм татар эстрадасы җырчылары булдык. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.